Имен жымға кишләре теләп, Саба дулкыннары телевидениесі үз эшен башлый. Хәерле кич, исәнмесез. Атна информацион программасының 16 декабрь чыгарылышын карарга чакырабыз. Бүген безнең тапшыруда. Авылларыбыз заманча медицина пунктлары белән тулылана. Мондый бәхеткә юлбатлылар да иреште. Махсус хәрби операциядә булучы якташларыбызга гуманитар ярдәм китте. Бер кайчанда бер нәрсәдә онытылмый. Махсус хәрби операциядә һәлак булган Россия герое Илнур Гайфетдиновның якты истәлегенә Иштуган урта мәктәбендә герой парксы ачылды. Әлеге һәм башка темалар турында алдагы минутларда тулырак сөйләрбез. Иң элек рәсми хәбәр. Район советының бу атнада чираттагы утырышы булды. Көн тәртибенә берничә мәсьәлә куелган иде. Тулырак Әлфия Мөбәрәкова хәбәрендә. Агымдагы атна барышында Саба муниципаль район советының чираттагы утырышы булып узды. Утырышта район башкарма комитеты җитәкчесе, аның урынбасарлары, бүлек оешма предприятие җитәкчеләре катнашты. Утырышның секретариатын сайлаганнан соң көн тәртибенә куелган мәсьәләләрне карауга күчтеләр. 2023 елга һәм 2024-2025 елларның планчырына Татарстан Республикасы Саба муниципаль районының бюджеты турында район финанс бюджет палатасы рәисе Шамсун Әкбәр улы Сунгатов доклад белән чыкты. Икенче көн тәртибенә куелган мәсьәлә ул Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы уставына үзгәрешләр һәм өстәмәләр проекты турында иде. Аның белән депутатларны район башкарма комитетының юридик бүлек начальнигы Альберт Илдар улы Миннекаев таныштырды. Альберт Илдарович шулай ук депутатларны Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы җирле үзидарә органнарының депутатларына, сайланулы вазифаи затларына һәм муниципаль хезмәткәрләргә хезмәт хакы түләү шартлары турындагы нигезләмә белән дә таныштырып узды. Утырышта Россия Федерациясы кораллы көчләренә йөкләнгән бурычларны үтәүдә, хәрби хезмәт үтәү яки ирекле хезмәт күрсәтү чорына мөлкәтне һәм җир кишәрлекләрен арендалау шартламалары буенча аренда түләвен кичектерү турында җир һәм мөлкәти мөнәсәбәтләр палатасы рәисе Алим Мәхсум улы Галиуллин таныштырды. Депутатлар һәр карар проектын нигез итеп алдылар һәм бердәм тавыш бирделәр. Утырышны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов алып барды. Районыбызга республиканың төрле эшлекле хезмәтләреннән вәкилләр даими килеп тора һәм бу атнада хакимияттә кабул итүдә Андрей Розенталь булды. Районга эш визиты белән монополиягә каршы федераль хезмәтнең Татарстан Республикасы буенча идарә җитәкчесе урынбасары Андрей Розенталь килде. Ул башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Бахманов белән кабул итү үткәрде. Алар әңгәмә барышында районның аерым алганда бистәнең, авыл җирлекләренең киләчәктә үсеш перспективалары турында фикер алыштылар. Андрей Розенталь сатып алуларга, сатуларда катнашуга төзелгән килешү шартларын үтәүгә кагылышлы төрле җавапларын җиткерде. По Сабинскому району, вот, по крайней мере, ежегодно мы выезжаем, да, по районам. Вопросов по нарушениям таких нету, да, то есть, в принципе, исполком работает нормально, не нарушает законодательство. Мы еще, кроме того, что мы здесь, значит, знакомимся вот с проблемами, которые есть у предпринимателей, осуществляем прием граждан. Прием граждан, вот сегодня мы рассматривали вопросы рекламы табачной продукции, алкогольной продукции, запрет, какие проблемы существуют, да, в интернете. Вот, приходили, задавали как раз такие вопросы, мы обсудили. Я думаю, что мы найдем путь решения, чтобы все нарушения, которые мы выявим, чтобы их, значит, пресечь, эти нарушения. Республикабыз кунагының эш планында шулай ук Саба урта мәктәбендә ачык дәрес үткәрүдә каралган иде. Ул биредә 10-11 сыйныф укучылары өчен федераль монополиягә каршы хезмәтнең эшчәнлеге турында эчтәлекле таныштыру лекциясе үткәрде. Монополиягә каршы хезмәтнең билгеләнүе, аның нинди мәсьәләләрне хәл итүе һәм кайсы федераль законнарга таянып эшләүе, шулай ук гражданнарның шикаятларын карау һәм закон бозуларны булдырмау ниятендә үтемле тел белән аңлатма бирде. Гаять кызыклы һәм киләчәктә дә кулланма булырлык күп кенә мисаллар китерде. Укучыларга аның бүгенге базар мөнәсәбәтләре чорында теге яки бу товарны сатуга кабул итмәүче сәүдә нокталарына аеруча зур күләмдә штраф санкцияләре кулланулары турындагы эшчәнлекләре аеруча зур кызыксыну уятты. Шулай ук теге яки бу товар яисә эшчәнлекне рекламалаудагы нечкәлекләр хакында да аңлатма бирде.
Рекламада кулланылган мактау сүзләренең чынбарлыкка туры килергә тиешлеге һәм аларның барысы да аерым документлар нигезендә расланган булуы хакында аңлатып үтте. Соңыннан ул укучыларны федераль служба тарафыннан оештырылган конкурста видео роликлары, рәсемнәре, шигырьләре һәм язмалары белән катнашырга чакырды. Аның шартлары белән таныштырды. Сәламәтлек саклау ил күләм проекты кысаларында районыбызның Юлбат авылында модульле фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Тантаналы чарада район башлыгы Рәис Миннеханов, район үзәк хастаханәсе баш табибы Марат Юсупов, авыл халкы катнашты. Тулырак Диләрә Җаббарова сөйли. Барлык уңайлыклары булган әлеге бинаны ачу Юлбат халкы өчен чын мәгънәсендә бәйрәмгә үрелде. Күз ачкысыз буранга карамастан, аларның күңелләре шат, кәефләре күтәренке. Шәфкать туташыбыз дарулары белән генә түгел, ягымлы йөзе, тәмле сүзе белән дә дәвалый. Хәзер бинабыз да яңарды ди Зилә Абдуллина. Аллага шөкер, бик матур, бик уңайлы һәм Юлбат үзәгендә генә ачыла бит инде. Моңарчы безнең фельдшер-акушерлык пункты бәләкәйрәге, уңайсызрак иде дип әйтим, җылы иде инде, уңайсызрак и бәләкәйрәк булгач, хәзер бик зур, уңайлы һәм җылы, менә шушы матур яңа биналарда безнең фельдшерыбыз Миләүшәгә исән-сау гына эшләргә язсын һәм иң зур рәхмәтебез инде безнең әлбәттә безнең главабызга Рәис Нургалиевичка. Менә шушындай искиткеч, матур, уңайлы һәм җылы фельдшер-акушерлык пункты төзеткән өчен. Модульле фельдшер-акушерлык пунктын төзү сәламәтлек саклау ил күләм проекты кысаларында гамәлгә ашырылган. Районыбызда 17нче булган Юлбат пункты төзелешенә май айында киришкәннәр. Авыл җирлеге өчен фельдшер-акушерлык пункты хастахана ролендә үтейди Строй Сити оешмасы җитәкчесе Илсур Шарипов. Благодаря президенту Татарстана, усилению главы района, Сабинского района, силами нашего предприятия в кратчайшие сроки был построен этот ФАП модульный. Эта модернизация, она идет каждый год. Она оснащена по самым современным технологиям. То есть она может выдержать минус 50 градусов по Цельсию. Оснащена всеми необходимым медоборудованием. Каждый год 65-75 ФАПов открываем. Но это как минимум 600-700 ФАПов. Модульная конструкция, она в себя включает ТХ, медоборудование, сама конструкция, заводская конструкция. Весь проект составляет 6 миллионов 700 рублей. Район башлыгы Рәис Миннеханов авыл халкын фельдшер-акушерлык пунктының яңа бинасы ачылу белән котлап изге теләкләрен җиткерде. Дулкынландыргыч минутлар якынлашты. Кызыл тасма киселде һәм авыл халкы җитәкчеләр белән берлектә бинаның эшенә үтте. Әлеге сәламәтлек саклау учреждениесе Юлбат һәм Тенеки авылларында яшәүче 581 кешегә хезмәт күрсәтә. Мөрәҗәгать итүчеләрнең күпчелеге йөрәк кан тамырлары авыруларыннан һәм салкын тию чирләреннән зарлана. Бу вакыйга безнең авыл халкы өчен бик куанычлы булды. Инде без моны күптәннән көткән идек. Аерым ашларга, аерым үзебезнеке булсын дип. Менә ниһаять бүген безнең фельдшер-акушерлык пункты ачылышы. Мин үзем монда 2020 елдан бирле эшлим. Аңарчы Саба больницасында, поликлиникада процедурный медсестра булып эшләгәнем. 2020 елдан шушында фельдшер-акушерлык пунктында эшли башладым. Шушындай яхшы пунктлы булган өчен, шушындай яхшы шартларда эшләргә насыйп булган өчен барлык җитәкчеләргә рәхмәт әйтәсем килә. Алга таба да исән-сау булып, хәвеф-хәтәрсез эшләргә язсын. Рәхмәт барсына да. Бу мәхәббәт бина халыкка озак еллар хезмәт итсен. Медицина пунктына бары тик авыруларны кисәтү максатында гына мөрәҗәгать итәргә язсын. Кем җылы сүз, кем җылы оек баш, кемнәрдер исә акчалата булыша. Саба һәм Теләче районнары кабат бердәмлек үрнәге күрсәтә. Өлешчән мобилизация игълан ителүгә ярдәмләшү фронты да оешты. Шушы көннәрдә махсус хәрби операция зонасында булган Саба һәм Теләче районы егетләренә гуманитар ярдәм китте. Гөлшат Галиякбарова дәвам итә. Бердәмлек, ярдәмчеллек, мәрхәмәтлелек авырлыклар килгәндә сынала. Бойлар сабасындагы Илфани сәүдә комплексы ишек алдына машиналар иртә баштан килә башлады. Складка җыйналган, хәрбиләргә озатырга әзерләнгән товарларны да юлга әзерләргә керештеләр. Монда иң беренче чиратта кирәк булачак әйберләр тупланган. Бузылмый торган азык-төлек, көрәк, балта, пышкылар, җылы киемнәр әзерләүгә өстенлек бирелгән. Шулай ук буржуйка мишләр дә кышкы чорда хәрбиләргә иң кирәкле әйберләр исемлегендә. Шәмәрдан авылындагы ширкәүдә гыйбадәт кылучылар буш вакытларында бу төр мишләрне бергәләп ясаганнар. Наша гуманитарная помощь это в виде буржуек. Наши ребята, наши прихожане, по моему благословению,
изготовили 5 печек, 5 буржуек для солдат, которые будут обогревать наших воинов. И вот буквально на днях их завершили, и сегодня мы их привезли и здесь уже разгрузили, для того, чтобы они были отправлены в зону специальных военных операций, чтобы наши солдаты согревались, не оставались в мороз без тепла. Также были собраны вещи теплые, это как носки, рукавицы, перчатки, молитовки, иконочки, крестики православным. Мы тоже положили все это в посылочке, чтобы как ребята не чувствовали себя как одинокими, брошенными, чтобы они всегда были с Богом, чтобы могли когда-то там прочитать молитовку, помолиться, одеть крестик православный, чтобы быть всегда с Господом и, соответственно, защищать Родину с помощью Божией. Күршеләрбез Теләші районы белән бу авыр чорда бетәмлек тагын да артты. Гуманитар ярдәм тапшырырга килгән Теләші авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Илдар Мараков гуманитар ярдәм җыюга өлеш кертүчеләр бик күп булды. Бу эш хәзердә дәвам итә. Җылы киемнәр, маска халатлар әзерлибез ди. Безнең инде шу мобилизация игълан итү башланудан Теләші халкы үзеннән бик зур көч кертте. Менә шушы мобилизованныйларга ярдәм йөзеннән безнең җирлекләр, колхоз җитәкчеләре, буржуйкалар белән тәэмин итте, ярдәм итте. Менә бүген без буржуйкалар алып килдек. Шуннан соң инде пычкылар, кадаклар, менә көндәлек кирәк яраклы товарлар белән булышалар. Без инде алдан да Лисичанск шәһәренә җибәргән идек ярдәм йөзеннән гуманитар помощь. Гуманитар ярдәм юлга кузгаласын ишеткән. Уллары шунда булган әти-әниләрдә иң кирәкле әйберләрне әзерләп алып килеп тапшырдылар. Махсус хәрби операция зонасында булучы якыннарына әйтәсе сүзләрен җиткерделәр, йомышларын әйттеләр. Райондашыбыз Җәмил Янгушинның Икулыда, Украинада. Ул аларга УАЗ машинасын тапшырырга китте. Аңа отставкадагы хәрби Илгизәр Идрисов ярдәмгә алынды. Гомумән гуманитар ярдәм топлауга районда эшләп килгән Боевое братство ир-егетләре дә шактый гына үз өлешен керткән. Пенсионер булам инде. Бүген гуманитарный помощьны зата барабыз, монда тиебез. Безнең Янгушин Җәмилнең 2 малае бар. Ул үзенең УАЗын малайларына тапшырып кайта, шул УАЗны алып барам мин. Аның өендә дә җыелган 20 посылка бар. И ул үзе генератор сатып алды, квадрокоптер, кирәк яракларны инде майлар, бензопилаларга кирәк яракларны алып бара инде. Инде бер көнне Питерстан китерделәр посылка, Балташтан китерделәр, тагын Рыбныйдан да китерәселәр, күрше районнар китерә инде. Җыюда катнаштык, җыюда безнең инде Боевое братство общество бар. Боевое братство егетләр тоже акчалата ярдәм итте. Аларга продукциялар ниләр алдык, әйберләр. Булай семьяларына да ярдәм итеп торабыз. Аннары инде семьялары, ата-аналары белән инде хатыннары, балалары киләчәктә дә ярдәм итәрбез дип уйлыйбыз инде. Гуманитар ярдәмне озата баручыларның берсе Байлар сабасыннан Ринат Габделманов. Ярдәм җыюны башлап җибәрүчеләрнең дә берсе ул. Булай 5 кеше торабыз инде. Теге запас алмаштырып барган инде. Булай газель, тагын бер машина Рамазаннан булай инде. Кайтырга кирәк бит инде. И бер ни булай инде, УАЗ булай инде бу ханкы. Без волонтерлар башлаган. Анасын без кушылдык инде, Илмаз белән инде, арыма инде. Все булыштык, шуны поддержка иттек инде. Кемнең вакыты бар, булыштык инде. Халык та булышты, менә администрация тоже җавап иттек инде. И вайком күбрәк активный йөрде инде бөтен нәрсәгә инде. Гуманитар ярдәмне озата баручыларның җитәкчесе Сабах һәм Теләші районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров. Ул һәрвакыт хәрби операция зонасында булган ир-егетләрнең әти-әниләре, якыннары белән элемтәдә. Андагы егетләр белән дә мөмкинлек булганда хәбәрдә торалар. Гуманитар ярдәмне 1700 километрдагы егетләргә илтеп тапшыру һәркемнән дә зур җаваплылык таләп итә ди ул. Монда инде бөтен район халкы үз көчен куйды дип әйтәсе килә инде. Күргәнчә без инде анда егетләр безгә барабыз. Җылы киемнәр, газы баланнар дигән шикелле инде әзрәк кенә күчтәнчә дә үзебездән бар инде. Безнең план буенча инде барып кайтырга Луганск областының Сватов шәһәренә. Анда безнең 3 батальон тора инде. Һәм инде безнең Белгородск областы Росстан бар безнең анда дивизион. Шунда да кирип чыга планлаштырып торабыз инде. Шәһәр торабыз, егетләргә тапшырып кайтабыз алар берсе. Алар безнең дә ярдәм ташламыйбыз. Күреп торасыз, рацияларда барабыз, менә бүген генераторлар да бар, бензиновый, пышкалар да барсы да бар.
блиндаждар окоплар жеп атыр, шул без алдаганда салафан пакетлар, изаспаннар, башында барып тапшырып кайтырга планлаштырып торабыз алда берсә, исән сау булсак. Военкомат безнең 2 районныкы булгач, biz битне чакырдык Саба районыннан һәм Теләкче районыннан. Бүген секендә безнең 200 артык егетебез мобилизовать иттек әле. Бүген Сватовда һәм Белгородта безнең 140 егет бар. Менә шуларның барысына да Саба һәм Теләкче районнарына тапшырып кайтабыз. Күргәнегезчә туганнарым монда именной посылкалар да килделәр. Аларындагын личный кулларына берип кайтабыз алла берсә. Өлешчә мобилизация буенча хәрби хезмәткә алынганнарга ярдәм итәргә теләүчеләр шактый. Оздан да күңел була. Кайгырту, ярдәм хәрби операция зонасындагы ир егетләрнең ышанычын арттырыр. Иң сөенечлесе, гуманитар ярдәмне илтүчеләр аны тиешле урынга барып тапшыра алдылар һәм исән-имин әйләнеп кайттылар. Геройлар бер кайчанда үлмей, геройлар безнең хәтердә яши. Ел сайын 9 декабрьдә Ватан геройлары көне билгеләп үтелә. Тормышыбызга килеп кергән Украина белән бәйле хәзерге вазгыять илебезнең батыр улларын, аларның кылган батырлыкларын тагын да мәңгеләштерә. Узган шимбәдә шушы көн уңаеннан Иштуган урта мәктәбендә Герой партиясын ачу тантаналы чарасы үтте. Герой партия Иштуган урта мәктәбен тәмамлаган, Украинада баручы махсус хәрби операциядә һәлак булган Илнур Гайфетдиновның якты истәлегенә багышланды. Илнур Гайфетдинов 1999 елның 29 апрелендә Кукмара районы Яңа Умар авылында дөньяга килә. Башлангыч белемне Оштырма Юмия урта мәктәбендә ала. 2012 елда Саба районы Иштуган урта мәктәбенә урта белем алуны дәвам итәргә килә. Шуңа да без аны якташыбыз дип әйтергә хокуклы. 23 яшьлек егет җир куенында. Февраль аенда Украинада башланган махсус хәрби операциядә ул батырларча һәлак була. Мәктәпне тәмамлаган егет Киров медицина көллиятен тәмамлый. 2020 елда армия сафларына алына. 2021 елдан Ленинград өлкәсенең Луга шәһәрендә хәрби частьнең медицина ротасында контракт белән фельдшер булып хезмәт итә. 2022 елның 8 мартында хәрби операциядә һәлак була. Илнурның батырлыгын Иштуган мәктәбе Герой партиясын ачу белән мәңгеләштерде. Чарада әти-әнисе Мария һәм Рәшит Гайфетдиновлар да катнашты. Хәрби бурычын намус белән үтәгән егетне вафатыннан соң батырлык ордены белән бүләклиләр. Аны инде әти-әнисе кабул итеп ала. Яшь буын якташларының каһарманлыгын белергә, аны тагы да киләчәк буыннарга тапшырырга бурычлы. Чара патриотик тәрбия буларак та бөтен Россия мәгариф проекты кысаларында тормышка ашырыла. Хаяллары бик зур инде. Кайтып маллар асрарда дигән. Сайогу эшне ярата. Эшле. Кичкенә вакытта бу кешеләргә булышып йөрим шундый. Ул яна елга кайткан ие. Шу 10 көн ял бирделәр бит. 22-дә каршы яңа елда. Шулай кайтты да ул 19 көн ял итеп китте ул монда. Бу ата-ананың уллары белән соңгы күрешүе була. 20 мартта аны туган җиренә алып кайтып җирлиләр. Тантанада катнашкан һәркем аны олы горурлык, шул ук вакытта зур йоксыну белән искә алды. Балачак дусты, классташлары, укытучысы һәр кайсы аны сагына. С Ильнуром дружили уже с детства, скучаем по нему очень сильно и очень не хватает порой. И сегодня вот такой вот ответственный момент, что победа должна быть нашей. На самом деле он никогда друзей не бросал, даже такие случаи бывали, что вот как он ушел от нас, до сих пор поддержка есть, потому что у него знакомых даже очень много, и они тоже помогают нам. Ул безнең мәктәпкә 7-нче сыйныфка укырга килде, 10-нчы сыйныфка кадәр укыды. Ул бик актив, тырыш, шундый классташлары белән бик ягымлы, шундый укучы иде. Бүтән әйткән эшләрне вакытында үтәп, бүтән үзенә кушылган эшләрне добросовестно башкарган кеше инде ул, чын күңелдән башкарган кеше. Без аны һаман да искә алабыз, сагынабыз. Ул безнең күңелләрдә шундый яхшы, ачык егет булып истә калган. Сыйныфтан тыш чараларда да бик күңелле итеп үткәрә идек инде. Ул ясаган әйберләр һаман да безнең әле сыйныфта саклана. Малайлар белән утырадыр инде. Тыйнак кына шундый башын гел кырыйга салып, шайтып кенә утырыр инде. Илнур күз алдында тора инде шундый карашлары аның һаман ягымлы, шундый матур карашлары. Менә бу чалгыны Илнур технология дәресендә яңа ел чараларына әзерләнгәндә үз куллары белән ясаган иде. Без шуточный формада Уральский пельменьнең бер өзеген күрсәткән идек. Ул шунда менә шушыны ясап куйган иде. Без аны һаман да кулланабыз. Мин аны кабинетта саклыйм, Илнурның истәлеге итеп. Һаман да менә шунда саклана. Менә шу нигә ясаган без аны? Дәрес икегез Илнур белән. Мин Илнур белән бер класста укыдым. Ул менә шушы
партада утыра иде инде. Кайбер вакытны үзе генә, кайбер вакытны я Витя, я Дима белән утыра инде ул. Без бу хәбәрне ишеткәч, безгә бик авыр булды инде. Без барыбыз да ничек шулай инде ышанмадык. Может, ул түгелдер дидек. Теге ахырга таба ап кайтканчага кадәр ышанмадык инде бу хәбәргә. Озатырга бардык ае. Бик авыр булды инде безгә. Хәзер дә менә шундый очрашулар үткәргәч, миңа рәхәт. Мин ышанам, ул безнеге рәхмәт булып ятадыр дип. Сезнең арада. Әйе, ул гел бездә, безнең йөрәктә. Илнур Гайфетдиновның якты истәлегенә бу көнне Саба, Күкмара, Мамадыш командалары арасында волейбол уеннары да оештырылды. Иптәшләрчә очрашу килгән халыкны берләштерде. Ватан сакчысы истәлеге, солдат батырлыгының әхлакый кыйммәте менә шул бердәмлектә формалаша. Кеше белән кеше, милләтләр арасындагы дуслык, хөрмәт, канда патриотлык хисләре булганда ныгыячак. Ярыш нәтиҗәләренә килсәк, беренче урын һәм күчмә кубок Мамадыш волейболчыларына насыйп булды. Икенче, өченче урыннарны Күкмара командалары алды. Бер кемдә, бер нәрсәдә онытылмый. Илнур Гайфетдинов истәлегенә волейбол турниры алдагы елларда да дәвам итәчәк дип белдерделәр чараны оештыручылар. Бу атнада Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе Бала һөнәр проекты кысаларында байлар сабасында яшәүче әллүки һәм шатлык балалар бакчасына йөрүче нәниләрне кабул итте. Балалар радио, телевидение эшчәнлеге белән танышты. Үзләрен дә оператор, журналист, монтажер һөнәрләрендә сынап карый алдылар. Бала һөнәр проектының максаты иң беренче чиратта балаларда һөнәрләр турында күзаллау булдыру. Районыбызда эшләп килүче оешма предприятиеләрдә әлеге проектка кушылып, үзләрендә эшләүче һөнәр ияләренең хезмәте белән таныштыра. Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе да бу проектта катнаша. Агымдагы атнада безгә район үзәге байлар сабасында эшләп килүче әллүки һәм шатлык балалар бакчаларына йөрүче балалар килде. Телевидение һәм радио эшчәнлеге, оператор, журналист, монтажер һөнәрләре белән таныштырдык. Балаларга үзләрен әлеге һөнәрләрдә сынап карарга мөмкин булды. Балалар бик тә кызыксынучан активлар. Аларга сөйләп торуга караганда кулга тотып эшләү ошыйракчы. Телерадиокомпанияда проектны алып бару өчен җаваплы диләр апалары да, тәрбияче апалары да һәр адымда ярдәм итәргә торалар. Без шатлык балалар бакчасы Зурлар төркеме балалары белән сентябрь аеннан бирле шушы бала һөнәр проектына йөрибез. Бүгенгесе безнең инде 27нче станция. Балаларга бу проект бик ошады. Алар инде монда һөнәрләр белән таныштылар. Һәрбер станция безне бик ачык йөз белән каршы алдылар. Һәм инде безнең инде шушы бүгенгесе бит инде соңгы станция. Әти-әниләр бу проектны үзләре дә бик шаттылар. Без бит инде аларга фотографиялар җибәреп барабыз. Алар инде бик шат. Шушылай балаларны, шушылай итеп һөнәрләр белән якыннан таныштыру аларга бик ошады. Бала һөнәр проекты буенча килүче балаларга безнең Саба дулкыннары телерадиокомпаниясында барлык шартлар тудырылган. Үз һөнәрләренең нишкәлекләре турында тулырак күзаллау булсын өчен балалар сөйләп тә, бер-берсенә сораулар биреп, интервью алып та карыйлар. Иң активларга ахырда проектның акча берәмлеге барыслап тапшырылды. Безнең Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе районыбызда бала һөнәр проекты башлану белән 2019 елда ук биктеләп кушылды. Biz türlü balalar бакчаларыннан балаларны бик теләп кабул итәбез. Менә бу елгы 2022 елгы сезонга бүген шатлык балалар бакчасыннан килгән сабыйлар белән әлеге проектка нокта куйдык. Инде 2023 елда киләсе яңа елыбызда да әлеге проект дәвам итә икән. Без бик шатланып әлеге эшне дәвам итәчәкбез, чөнки компаниябыз бик матур, чиста, уңайлы әлегенә ремонт ясалды. Шуның өчен рәхим итеп балалар килсеннәр, белсеннәр һөнәрләр хакында, бигрәк тә телевидение һәм радиода эшләүчеләрнең һөнәрләре белән якыннанрак танышсыннар. Дөньяда һөнәрләр күп. Кичкенәдән үк аларның һәрберсе турында белеп үсү балаларның алдагы тормышларында бик кирәк һәм файдалы булачак. Тормышлар матур янда әни булганда. Байлар сабасында яшәүче Николаева Пелагея Яковлевнаның балалары бүген кадерле кешеләренең үз яннарында алтын киңәшләре белән әле дә булса сөендереп, терәк булып яшәүенә шөкер итә. 8 декабрь көнне Пелагея Яковлевнага 90 яшь тулды. Якты күңелле, өлкән булуына да карамастан, кулыннан эш төшермәүче әбекәйне бәйрәме белән районның социаль яклау идарәсе Саба шәһәр җирлеге җитәкчеләре тәбрикләде.
Гомерен хезмәткә, балаларының матур киләчәгенә багышлаган Пелагея әбәкәйнең йөзе бүген шатлыктан балкый. Ул тормыш сандыгын барлый. Үтелгән 90 еллык гомере аның заяга булмаган. Бүгенге көне кадер хөрмәттә үтә. Юбиляр тормыш иптәше Федор Дмитриевич белән Питрач районы Янсуар авылыннан эчке эшләр системасында эшләгән гаилә башлыгын хезмәте буенча Сабага күчергәч, гаиләләре белән 1966 елда бирегә күчеп киләләр. 3 бала тәрбияләп, олы тормышка озаталар. 50 ел тигез гомер кичерәләр. Кызганычка каршы тормыш иткән карты Пелагея әбекәйнең 12 ел элек вафат булган. Юбиляр озак еллар җәмәгать туклануы системасында эшләп, лаеклы ялга чыга. 28 яшьтә кияүгә чыктым. Бабайгайны 60 елда. Аңын эшләдем инде. Ormanda kestim, turp kala vardım, dunguzda karadım, sıyırda savdım, bızavda karadım, atta karadım. Allah'a şükür turmuşum, büyük rahatta yaşayayım, balalarım beni büyük terbiyeli. Balayıtıp gene tutalar benim balaylarım, kızlarım. Anın oğlum alayımın balayları da kilip jüri, balaları da kilinim de kilip jüri. Onda da bargalıyım. Kili balalar ağırtmasam elimde düşmeydireyim. Bizimden iskeyde tıradırayım. Бүген дә юбиляр тик утырырга яратмый, яшьтән кул эшенә хирыс, кул эшләп торырга тиеш ди ул. Күзенә операция кичерсә дә, бәйләүдән туктап торганы юк. Кадерле балаларына, оныкларына берсеннән-берсе матур башмакларны энәсеннән төшереп кенә тора. İşsiz tıramayım deyip beylerge men aytam, kızım bana cevap koyup bir. Oturup turganda tek oturası gelmey biz kul işlep turga tiyiş. Şilterde beyledim. Şilterde beyledim, şegevlerde şektim. Naskilarda beyledim. Men kişiye iş işletmedim, özüm işledim. Yaş vakitte da mındak gelgeçte, işeller beyledim özüme. İşeller beylep yaptım. Allah'a şükür. Юбилей белән котларга әбинең кече улы Владимир гаиләсе дә килеп җитте. Әби туган көнең белән. Балаларын, онык-ныкчыкларын һәр вакыт көтеп ала әбәкәй. Кечкенә булсалар да, онык-чыклары да зур әбиләренә бүләк ясап алып килгән. Баланың баласы балдан татлы шул. Әбиләре дә аларны җылы башмаклары белән куандырды. Sen Doğan günleriniz bilen sizne? Benim doğan gün bilen girdiniz mi? Yubileyiniz bilen sizge selametlik dilimiz. Ve sizge kuştan eşkişkinekine şeşek motor. Пелагея Яковлевна районыбыз җитәкчеләренең дә юбилей котлауларын кабул итте. Әбәкәйне хөрмәтләп районның социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова һәм Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расый Хәсәновлар килде. Алардан илебез, районыбыз җитәкчеләре юллаган зур бүләкләрне рәхмәт әйтеп алды юбиляр. Рәхмәт җәмә. Бик зур итеп рәхмәт. Мине эшкә алып килгәнегез өчен. Пелагея Яковлевна тормыш иптәше белән 2 ул һәм 1 кыз тәрбияләп үстерә. Өлкән улы Николай гына араларында юк. 17 ел элек вафат булган. Үзе кызы Валентина белән бергә бер-берсенә иптәш булып гомер итәләр. 6 оныгы, 10 оныкчыгы аның дәвамчылары. Әнигә сәламәтлектән башка хәзер бер нәрсә әйтеп булмыйм. Сәламәтлекләре булса, әзрәк минем янда тагында торып торса, әле менә мин кайтам, ишек ачык. Мин китәм, ишек ачык кала. Миңа шул рәхәт. Аңа сәламәтлек кенә. Бик зур рәхмәт, безне үстерделәр, безне кеше иттеләр дигәндәй, оныкларны карарга булыштылар. Күп хәсрәтләр, тормыш авырлыклары кичерсә дә, әбәкәй шөкер көр күңелле, якты йөзле, тәмле телле. Хәзерге буын да шундый өлкәннәребездән үрнәк алып, матур уйлар белән яшәсә иде. Пелагея Яковлевнага сәламәтлек, хәерле озын гомер телибез. Гомер буе туган авылым дип җан атып, янып көеп, шул җирдә намуслы хезмәт итеп яшәүче кешеләр тормышыбызның күрке. Шундыйларның берсе Явлаштау авылы мәдәният мөдире. 40 ел шушы өлкәдә хезмәт куйган Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Гәүһәрия Әхмәтҗанова. Аның иҗат кичәсеннән әзерләнгән сюжетка күз салыйк.
Дөньяны үзе иҗат итә. Һәр көн иртән, көндез, кичләрен. Гәүһәрия апа бөтен күңел дөньясы белән мәдәният хезмәткәре. Ә бу өлкәдә хезмәт куючыларның тәүлекнең күп вакыты мәдәният йортында үтә. Барлык белемен, эрудициясын, күңел байлыгын биреп, әлеге хезмәтнең романтикасын тыеп эшләй. 1982 елда Яллаштау китапханәсенә эшкә килдем. Анда 2 елга якын эшләгәннән соң 84 елда мин Яллаштау мәдәният йортына сәнгать җитәкчесе булып урнаштым. Эшемне бик яратып эшләдем. Менә хәзер 40 ел инде шушы мәдәният йортында эшлим. Аның инде 20 елы җитәкчелек вазифасын башкардым инде 20 елында. Бик яраттым иптәшләремне дә, кешеләремне дә, авыл халкын бик яраттым. Авыл халкы бик ярдәмчел булды. Яңа идеялар тууга Гәүһәрия апаларны тормышка ашыра. Кабатланмас шәйнек музее, төрле кичәләр, мәдәният йорты каршында эшләүче түгәрәк ансамбльләр барысы да аның бай фантазиясе нәтиҗәсе. Иҗатташ дуслары, гаиләсе, авылдашлар, җитәкчеләр аны үз эшенең фанаты буларак белә. Сәхнәгә күтәрелгәннәр хатирәләрне барлап, Гәүһәрия апаның һөнәри осталыгын үрнәк итеп сөйләп, җитәкчеләре Мәдәният министрлыгының мактау грамотасын тапшырды. Гел шушындай матур булып калыгыз, сау сәламәт булыгыз. Әлбәттә, куйган тырышлыгыгыз, хезмәтлегез сезнең иссез калмас, ул югалмас. Аны бөтен авыл халкы каршында ул сезнең бар кеше дә белә. Сезгә исәнлек, саулык, тынычлык, тигезлек, уңышлар, алга табада хушы клубны сен онтасың юк барбыр. Сен сау пенсияләргә чыккач та, шунда менә бу бик матур төзегән коллективың, шулар белән бергә матур итеп, әле авыл халкын яшәтергә, мәдәният белән яшәтергә сиңа уңышлар сиңа. Явлаштау мәдәният йорты каршында эшләп килүче Канәфер фольклор ансамбленең 25 еллык тарихы бар. Шушы көнгә кадәр алар татар халкының күп кенә йола бәйрәмнәрен сәхнәләштереп, үзләренең осталыкларын үстерделәр. Гәүһәрия апа авылның үткән тарихына, бүгенгесенә нигезләнеп, сценарийларны үзе яза. Шушы авылда мәдәният йорты мөдире булып эшләгән Ринат Шамилов ансамбленең солисты, һәр чараның алыштыргысыз йолдызы да ул. Гәүһәрия безне 1996 елны күрше Шикше авылында авыл көне үткәрелде. Һәм менә шушында безне шушы авыл көне бәйрәменә җыйнап алып төште. Без ул вакытта 10 кеше идек. Әле Канәфер ул вакытта оешмаган бит инде. Шулай да матур итеп атлар җикеп, без шушы Шикше авылына төштек. Матур итеп чыгыш ясадык. Дөрестән дә атлар бизәп килгән бердән бер без идек анда. Безне бик матур итеп кабул иттеләр. Бик матур итеп чыгыш ясадык. Һәм шундый күтәренке күңел белән без үзебезнең авылга кайттык. Менә шуннан соң безне икенче көнне Гәүһәрия мәдәният йортына чакырды дагы шушы иптәшләрне. Әйдәгез әле. Менә шушындый минем шушындый бер идея туды. Фольклор ансамбль оештырыйк әле. Без улай әйтүе булды. Без әйдә катнашабыз, йөрибез, ничә кирәк, нәрсә. Һәм ул безгә инде фольклор ансамбленең тәртибе белән, эштәлеге белән аңлатты инде, нинди була ул ансамбль. Һәм шуннан соң инде без инде җырлар сөйләй башладык. Китапханәче Тәгъзимә Галиева белән алар гомер буе бер түбә астында хезмәт куя. Эшләре бергә, серләре уртак. Менә безнең бергә эшли башлаганыбызга быел 33 ел булып китте. Бик тату булдык. Бер-беребезнең эшен тулыландырдык, фикеребезне бергә уйладык, беребезнекен беребез тулыландырдык. Халык белән дә бергә эшләдек. Безнең беркем дә әйтә алмас, чараларны аерым уздырдылар дип. Безнең бөтен уздырылган чараларыбыз бергә булды. Иҗат иткән саен рухи дөнья, фикер, хисләр камилләшә, тулылана бара. Гәүһәрия апаның хезмәт уңышында тормыш иптәше Госман, кайнана, кайната һәм 3 кызының да ярдәме зур. Теге клубның башыннан кергәсен дә син шушы көнгә җиткәнсең, син аны сизмәгәнсең.
Мин дә сизмәдем. Рәхмәт. Тырыштык бит тә киеме. 83 елны хәтер ялгышмаса 31 август көне бай. Заты бардым мен аны беренче мәртәбә. Менә шуннан мәдәният юлына киреп киткәнче 3 ел йөрдек без. Аннары янәштек 3 елдан соң шуннан шушы системага киреп китмәдем мин. Ну, гел шушында тартыла күңел улымда булгач, шуннан бирле шушы клубта инде без. Аннан соң уку кирәк булды аңар. Бала-бугага укырга кирде. Гомеремнең иң гүзәл чагы дигән исемнең үз мәгънәсе. Бер урында халыкның хөрмәтен һәм мәхәббәтен яулап хезмәт куеп, гаиләдә ышанычлы тыл булдырып, гомернең иң гүзәл чагы килеп тә җиткән. Чырларның һәрберсендә үткәннең байлыгы, үз яңалыгы, киләчәк чырның яралгысы да бар. Узган шимбәдә Саба спорт комплексында көрәш ярышлары узды. Ул үзенең тормышын спортка бәйләгән якташыбыз, Эчке эшләр полковнигы, Татарстан Республикасы көрәш федерациясе башкарма директоры Наил Хөснулла улы Хәмидуллинның якты истәлегенә багышланды. Традициягә әверелгән әлеге бәйге быел 11нче тапкыр үткәрелде. Тулырак алдагы сюжетта. Хөрмәтле Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Наил Хөснулла Хәмидуллин истәлегенә узучы көрәш ярышларына көрәшчеләр парады әзерләде Сәлия Закиров. Районыбызның Алан елга авылында туып үскән Наил Хөснулла улының исеме көрәшчеләр арасында иң якты хатирәләр, җылы сүзләр белән искә алына. Үзе көрәшче, үзе хәрби кеше булган җитәкче, Татарстан спортына зур өлеш керткән шәхесләрнең берсе ул. Көрәш бәйгесенең тантаналы ачылышында яшь спортчыларны район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов сәламләде. Егетләргә уңышлар, җиңүләр теләде. Анда инде Наил Хөснуллашна biz bütün ülkelerde zor şarkısı özünün tırmışın şuşu harbi hizmetler eylep, ondan sonra şuşu Güreş Federasyası'nın jitekler zor oңышларга erişken jitekçilere bizim isteğilikte kaldı. Район башлыгы урынбасары мәртәбәле кунакларга Саба күчтәнәчләрендә тапшырды. Biz 8 бала үстек. Абый безнең Наил абый 2нче бала булды. Ул бик нәрсә дип әйтим инде Кырыс дип әйтсәм, таләпчән булды безгә. Бөтенебезгә абый тәрбия бирде. Ул спорт буенча гына әйтимме, тормыш буенча да һәрбер җирдә без әтидән курып калдык. Абый безне тормышка бастырды. Аның әйткән сүзе безгә һәрвакыт закон булды. Шуңа күрә без аны хөрмәт иттек, хөрмәт итәбез. Менә рәхмәт район җитәкчеләренә хөрмәт итеп шундый ярышлар оештыралар. Көрәш буенча Бөтен Россия турниры призеры Фидаил Хөснулла улы Хәмидуллин истәлекләре белән дә уртаклашты. Казанда без общежитие бергә тордык. Икаби мин ишебез тордык инде. Барадык тренировкага. Һәрбере безнең киемнәр үзебез белән күтәреп барабыз. Тегендә тирләп пешеп тренировкадан чыгабыз да. Икаби бөтен киемне минем сыртка салалар дагын күтәртеп алып кайталар. Мин Менә нәрсә икәнен белмәдем, бер заман көлә-көлә кайталар. Менә шулай итеп ныгыйлар аны. Шулай итеп нык буласың. Вот шулай итеп тәрбия бирделәр алар. Дөрестән дә спорт безгә шундый әсәри әйтим инде. Мөмкинлек бирде үсәргә. Һәр эштә дә, тормышта да Аллага шөкер, рәхмәт Аллага. Ярышларда республиканың 15 районыннан 127 спортчы катнашты. Ислам Юсупов Балташ районы Шипия авылыннан килгән. Аның белән Биектау районыннан килгән көндәшен җиңеп чыккач аралаштык. Көрәшкә мин йөрим 1нче класстан, 8 ел булды инде. Тренер минем Хайрдин Фернат Фатыч. Үзем теге елны җиңдем чемпион Россияны, Татарстанны. Но мен беренче абый көрәшкә йөри башлады да. Шуннан соң мине йөртә башлады инде 1нче класстан. Шуннан бу көрәш миңа ошады бик. Шуңа йөри башладым. Тренер да, абый да көрәшергә өйрәттеләр инде. Булат Әхмәдуллин районыбызның югары Симит авылыннан. Яшь көрәшче бәйгеләрдә еш катнаша. Нәтиҗәләре дә куандырырлык. Минем көндәшем Тимошка авылыннан район исемле. Яңа йөри торган көрәшче. Аңа алда уңышлар телим.
Үзең кайчандан бирле шөгыльләнәсең көрәш белән? Мин көрәш белән балачыктан бирле көрәшәм. Ул мине шыныктыра. Көрәш. Яңа башланган көрәшләргә мин ташламаска, алга барырга, гел җиңү генә түгел, җиңелү дә була. Җиңелгәннәргә ташламаска, яңадан алга атларга. Яхшы, менә бүгенге бәйгегә син нинди максатлар белән килдең үзең? Мин бүгенге бәйгегә җиңәргә килдем. Милләтебезнең аерылгысыз өлеше, татар көрәшен үстерүгә зур көч куйган Наил Хамидуллинның якты истәлеге якташлары күңелендә мәңге сакланыр. Бүгенге әзерләнгән яңалык хәбәрләр менә шулар иде. Хәзер реклама чыгарылышы урын алыр. Аннан соң җирле бүләк тапшыруында очрашырбыз. Күңелле кичләр һәммәгезгә бер-беребезне саклап, сәламәт булып, яхшы гамәлләр кылып, изге ниятләр белән яшик.